7 yıldan beri başımдағы ойларым татарларны бірге жиып, бірнинди болса, урын болса, самовар белән чәй куеп, үзебезнең китапларны, үзебезнең язуларны, үзебезнең телдә сөйләшеп, шундый уем иде, очрашулар булсын дип. Очрашу дигән шикелле булсын инде дип уйлаган идем. Аннан соң 89 елның строительны безгә 2 ел йөри урын биргәч, Фәрит Каримович булганга, анда эшләп урыс бию коллективы белән шуңа күрә риза булдылар. Ул строительгә директор алырга татарларны татарлар белән нинди булса эш башларга. Ничек булып чыгардык, үзләре дә белмәгәннәр иде. Алай да мин инде аны әйтмичә узалмыйм. Нагыйм килмәгән булса, бер гарваниз булдык арабызда. 5 февральдә без килдек 89 елны 1 собраниягә. Ул собраниягә килүе Нагыймның бөтен булачак эшне башлауны күрсәтте. Ник дисәң, беренче без уйладык концерт куярга. Ничек булса, шул 13 кеше җыелган идек, 13 кеше 3 сәгатьлек концерт биреп, Нагыйм үзе генә ул баянда уйнап, шуның хәтлек кешеләрнең күңелләрен күтәреп, инде шуннан беренче концерттан соң уйладык инде бу безнең шундый бер җыелу булыр, оешу булыр, кешеләр өчен җырлап, биеп, татарларның матурлыгын күрсәтергә, аның тавыш җырларын, биюләрен татар телендә бөтен концертны уздырырга. Шуннан башлап концертлар белән йөриләр. Инде хәзер ансамбль шуның хәтлек үскәч, шуның хәтлек аның исеме күп җирдә яңгырагач, Омский областының бөтен кеше булмаган, беркемдә бер кашан булмаган кичкенә авылларны йөреп биткәч, ул безнең коллектив, ул безнең Умырзая шуның хәтлек дәрәҗәле булды, шуның хәтлек матурлыгын күрсәтте татарларның. Шуңа минем бик күңелем, йөрәгем шатланып тора, җаннарым шатланып тора. Татарлар барыбер үзләрен кая булса да күрсәтә беләләр дип, үзебезнең областта гына түгел, инде хәзер бөтен Татарстан, бөтен Казакстан, бөтен якын Сибир шәһәрләрендә булып беттеләр. Инде безнең татарларның шундый Умырзая коллективы бар дигәне, өмет балалары эшли дигәне безнең Омскида гына түгел, безнең бу шәһәрләрдә генә түгел, бөтен ерак граница ничек. Чит илләрдә безнең исмебез беркемгә дә исен китерми. Бөтенесе татарлар беләләр. Кайда татарларның оештырулары бар, оешкан шундый җыелган кешеләр бар. Безнең Умырзая дигән ансамбльне, безнең Умырзая дигән кешеләрне, нинди зур эш эшләп йөргәннәрне, нинди матурлыгын күрсәткәнне, татарның телен, татарның дәрәҗәсен күтәреп йөргәнне чит җирләрдә күбрәк беләләр дип уйлап торам.